Игілік günahlarım бар, көңілімде ақ қарам, китап ақтарған шикелле мәңгілікне ақтарам. Мәңгілікте бүтінісі, өткенім, келешегім, туған күнім көз алдында, тұманда келешегім. Үзімнің көңіл тұрышым біле, тойымы білен, халаты білен мен коллекционер. Мен ғұмыр бұй әйбір жейм. Баштарақ жейдім мен, нендер открыткалар жейдім, нендер картиналар жейдім, анасының ескі китаплар жейдім. Аннары құлязмалар жейдім, бұрынғыдан башлап, язушыларының, бұрынғы бабаларымыздың. Олардың барысында мен де дәулет архивіне тапшырдым. Мен домырада ойнаған кіші вақытында домыралар, мандолиналар бар. Бұл енді қурайлар коллекциясы, çünkü мен Башқұртстан яғынан, мен қурайлы яқтан. Қара урман йотқан бу татар авылының тарихы хакында Хәлимнең күп төрле мәзәк тә, гыйбрәтле риваятләр дә ишеткәне бар. Иң хәтердә калганы сихерчеләр хакындагысы. Муллалар нәселе 4 малай. Безнең нәселдә бик күп шагыйрәне җанлы кешеләр. Әнкәй ягыннан бигрәк тә килә бу әйбер. Әнкәй менә шундый кеше, моңлы кеше, җырлы кеше, шагыйрәне кеше, шигырьләр дә яза ул. Миңа күрәсең шушы традиция юла күчкәндер инде. Әткәй һөнәр кешесе. Әткәйдән безгә һөнәр күчте. Таш эшендә беләбез, агач эшендә burada бурыйбыз. Кулга очраклы гына 8нче сыйныф укучыларының иҗади язмалары килеп керде. Шуларны актарып утырганда, кайсыдыр дәфтәр арасыннан утлы чаккы кебек килеп чыккан һәм йөрәгемне өтеп алган юллар. Мәктәптән тора шәхеснең язмышы. Безнең укучылар һәр дәрестә менә бер укучым бар. Нинди дәрес үй эшен җавап биргәч, безнең якта укучы сорыйдыр менә минем. Ә син ничек уйлыйсың? Ягъни шушы сорауга ияреп шәхес формалаша башлый. Мен монда килгәндә инде һәр нәрсәгә дә фикеремне булдыра беләдер. Мәктәптә барыя 40 кешелек оркестр. Мен домральтта уйнадым, нота буенча уйнадым. Мин укыган класс бүлмәсендә Шәйхзада Бабичның музейы иде. Һәм гомумән укыганда ук әдәбият белән бәйлим дип уйладым. Мен бик бәхетле кеше, чөнки минем балачак хыял тормышка ашты. Шагыйрь булам дигән әйбер инде бу. Бабич булам дигән әйбер. Барыр юл сөйләгән кебек, бастымда торам йөри. Бер башымда кояш чыга, берсендә томан йөри. Кая барырга дигән бар битендә мин шундый Казан турында уйладым мин. Менә шушы бер класстан беренче китеп, Казанга чыгып киттек, көтүмкә асып, Ломоносов кебек килеп җиттек, урамда кундык. İki imtihanını bергəş, Məhəmməd Məhdiyev bilən Flərba Safiyeliyinə oturarlar. İki imtihandan soň mənim qulaqqa etdilər alar. Onun bilan sen kirdin indi dedi. İki imtihan var ali, iki imtihan var. Mənə şunu etdilər. Mənə şunday nişkəgənə şunday көңіліне дулкындырып торган әйберләр. Крестьян балаларының шулай килеп укырга кируе һәм кешеләрнең шул ашык булуы хәзер юк анда әйбер. Менә шунысы. Һәр башка төрле киләләр. Нидер җитми, нидер артык җанда. Ник тормышны шулай яраттым. Елар идем шашып, яшем кипкән, зәңгәр күктән иңгән нур беткән. Яратырга яратылган җанны албастылар чыгып өркеткән. Безнең татар филологиясы бүлегенең үзенең отряды бар иде. Мин төрле отрядларында йөргәндә, шунда минем ярдәмче, раствор биреп торучы, кирпич биреп торучы кыз иде ул, Гөлнур. Ике кыз белән миңа шул ярдәм итеп тордылар. Берсе аны Гүзәлия Минкина. Бик атаклы кеше инде безнең әйбет. Икенчесе Гөлнур Сафина дигән кыз. Менә шушы ике кыз арасы икесенең берсен сөйләп алырга тиешем әлбәттә. Мин ярдәмчеләрем. Шаяртып кына әйтәм мин моны, ләкин Гөлнурга шундук күз төште. Чөнки кечкенә генә мөлаем, елмаеп кына тора торган ихлас. 5нче курста без берләштек.
Үзәнлектә җылы, рәхәт. Әмма никтер һаман әле омтылышлы, хыялый карашларыбыз белән шул тауга күтәрелеп карыйбыз. Мин Бабиш авылыннан. Шәйхзада Бабиш дигән парольне әйтсәң, Бакый Урманчыда, Хәсән Туфанда, Нәкый Сәнбәттә, шулай ук Фатих Хөснидә, Ирдәй Муратта барсы да мине кабул итәләр иде. Һәм мин алар белән дуслаша идем. Дуслашып, озак еллар аралаштым. Чөнки Шәйхзада Бабиш ул бик серле бер пароль булып чыкты минем өчен. Шәйхзада Бабиш. Галимҗан аның белән авылдаш. Һәм инде университеттагы устазы Хатип ага Госман да шуны исәпләптер бәлки, менә курс эшләре итеп, студентларның иҗади эшләре итеп шушы теманы бирә. Шәйхзада Бабишның ул көннәргә мәгълүм булган бүтән әсәрләрен туплап, Зәңгәр җырлар дигән җыентыгында әзерләп чыгарды ул име. Устаз һәм шәкерт дигән әйбер әдәбиятта бик мөһим. Чөнки кеше үзигенә менә шушы мөхиттән башка, аралашудан башка, устазлардан башка берничек тә шәхес булып өлгерә алмый. Минем ул Хатип Госманнар, Нилизиевлар, фәнни устазларым, Исәнбәтләр минем мифология буенча. Әйтик, әдәбиятта мин Әмир Хәнинеке белән дус булдым. Әмир Хәнинекеләр белән Сифат Хәкимнәрнең өйләренә йөргән кеше мин. Мөхәммәд Мәһдиев. Ул минем университеттан устазым. Мин университетта укканда ук, минем кайбер язмалар белән танышканда ук әйтә иде ул. Галимҗан син прозаик дип. Мин уйлабым да әле проза турында. Мин гомумән әле әдәбиятка керү турында уйламыйм. Яз, проза. Һәм мине җибәрде төшереп Татарстан китап нәшриятына редактор итеп. Язучылыкка юл шуннан гына дип әйтте ул. Үзәнлектә яшибез. Кояшлы, сулы, үләнле үзәнлектә. Каршыбызда тау, карлы, бозлы, ташлы, упкынлы. Иң беренче әдәби китабым менә шул Тузлы яңгыр. Тузлы яңгыр мине танытты. Хәтта мине данлык итте. Халык җылата укыла торган әйбер ул. Мин үзем дә укканда җылыйм. Бер хикәя язып карамаган килеш шушы повестьне яздым мин. Мин аны иң беренче чиратта прозаик дип карар идем. Чөнки Галимҗан абый татар әдәбиятына, татар мифларын һәм аларны миф буларак өстәмә тигәп сюжетка өстәмә, вакыйга итеп түгел, бәлки менә структура буларак кертеп җибәргән, шуның белән татар прозасын үзгәрткән прозаикка әйләнде һәм шулай бәйләнә дә. Су анасы сылу сакал, җир анасы җирән сакал, күк анасы көрән сакал, урман анасы бирән сакал. Мифик әдәбиятка, мифик иҗатка минем киләсе дә юк иде. Чөнки мин бала чактан, тумыштан башлап, безнең өйдә, авылда, безнең төбәктә гомумән йола дигән әйбер иң беренче урында иде. Йола ул, димәк, шушы миф инде ул, ышану. Мине ашама, мине эшмә, котым буйлап җанга төшмә. Тәңре хакына, җир су хакына, эшсәң менә шуны эш, капсаң менә шуны кап. Мифология бик аз өйрәнелгән иде. Мифологияны әкренләп, бөртекләп, җыеп, шуны әле җәмәгатьчелеккә сиздермичә менә үзе шушы тармакның, шушы юлның дөрес икәнлеген аңлап, шуның әдәбиятыбыз өчен, фәнебез өчен кирәклеген аңлап, бөртекләп җыеп барган. Һәм инде 5 томлык мифология буенча хезмәтләр әзерләгән. Менә өстәлдә ята Албастылар дигән китабы. Реальлек белән хыял арасындагы шушындый юлны алып, менә шушындый әсәр иҗат итә. Сихреңне куарга миннән башка урын тап. Иметеме шул булсын, мәрхәмәтле кул булсын. Төштә туган әсәр, төшкә керде ул минем. Менә шулай троллейбуста барам, Бауман буенча эшкә килеп җитәм, йолып кителгән, минем качаганда килә төшкә әйберләр. Мин төшне бик нык төшкә игътибар итәм. Минем төшләрем гайри табигый төшләр. Албаста булу бик җиңел. Кеше сине рәнҗетсә, синең кешегә булган үчең сине албаста итә.
senin oyanışlı yazmışın seni olbastılıkka itere başlıyor. Тормышта bütün мифларга, ырымнарга, ырым-шырымнарга ышана торган кеше дигән сүз түгел бу. Сорыйбыз, менә нинди мифлар бар, нәрсәләр бар, маңа белән кайчан киңәшкән, сорашкан бар дип әйтегәндә, татар халкы элек ничек уйлаган дип. Ләкин ул бер генә вакытта да ниндидер ырымга ышанганын, ниндидер әйбергә ышанганын белмим мин аның. Майя урман кызы. Аны урман сәфәре белән аптырата алмыйсың. Шулай да берничә сәгать барганнан соң утырып хәл алырга булдылар. Майя гүләш Мин язганда гадәттә телевизор карыйм. Мин бер туктар шәй эчәргә мөмкин. Куп кала балам. Мин чөнки энергияне түгәм. Минем йөрәге авырта. Бик кискенә әйберләр бар икән, мин йөрәкне тотып язам менә. Бер утырып 40 бит язмыйм мин, чөнки Ояз абының сүзе бар бит. Галимҗан, сүзнең тәме бетә икән, кит торып, йөреп кил. Тәмләнеп килсен каяндыр барып дип әйтәләр миңа. Без бик нык аралаштык. Һәм без телефонда бик күп сөйләштек. Ул хәтта менә үзенең соңгы сулышына алдыннан әле укый алмаганда Нәкыяб аңа кычкырып шушы албастыларны укыды. Хәзер дә ул укыла. Һәм инде шул юнәлештәге әсәрләрне башлап җибәрүче булды ул. Менә күрәсез, әдәбиятта нинди бурылыш ясаган кеше безнең Галимҗан. Гомер буе шушы дөньяда яшәдем. Башта Казан дәүләт университетында филология, шул ук студентлар бит инде алар язучы булып киттеләр. Язучылар берлегендә Фуат Галимулла улы чакыру буенча 6 ел. 80-нче еллар урталарында күреп калган, аралашып калган Галимҗан иң беренче күз алдыма килде. Кара, бу егет шушындый бурычны үтәүдә бик кулай булыр иде. Әдәбиятта нинди булса бер күренеш булып ала. Шуннан җыелабыз да сөйләшәбез. Мин буларның фикерен белергә телим. Галимҗан менә мин ничек уйлыйм, шулай әйтеп бирә торган иде. Менә бу фикердәш дию ул очраклы кулланылган сүз түгел. Менә шул ягыда эшли башлагач миңа ошады һәм инде әлбәттә бик нык оештыручы кеше. Хөкүмәттә бергә эшләгән чорларны да искә алсак, ул вакытта да Галимҗан абый үзенең җитдилеге һәм менә шул ук вакытта гадилеге белән дә аерылып торадыр. Вакыты белән Кабминга алып киләләр инде эшчеләрне җыеп, вакыты автобусында иң хатын-кызлар арасында да, бүтән анда Кабмин хезмәткәрләре арасында да аны бик яратып һәм көн сайын аның мәзәкләрен, аның сөйләгән әйберләрен әле көн дәвамында яңадан кабатлап берсе-берсенә сөйли торган иде. Аның шул бер никадәр менә шулай кызык иттереп сөйли белүе һәм шул вакытта җитди иттереп һәр мәсьәләгә каравы белән ул аерылып тора һәм менә безгә, яшьләргә ул менә андый үрнәк булып та торды. Китап минем язмышымда. Язучы буларак та, укучы буларак та, редактор буларак та. Минем ул шул кадәр ошый торган эш. Яшь дусларым бар, минем дә өлкәнрәк кеше инде. Бергә барсында эшлибез, ешабыз, ештырабыз. Китаплар чыга. Нидер яңа проектлар эшлибез. Кешенең бөеклеге һәм зурлыгы, шәхеслеге синең остазың кем һәм шәкертең кемнән тора. Гомерем буе менә гел шәкертләр булдырырга тырыштым. Казан дәүләт университетында Әллүки дигән әдәби берләшмә бар иде бит. Язучылар берлегеннән дә ул вакытта мен министрлар кабинетында эшләдем, ул яклап та. Һәм без шушы буынны тәрбияләдек. Әллүки әдәби берләшмәсендә ул безне инде канат куеп үстерде дип әйтергә була. Ул безнең һәрбер шигыребезне анализлады, һәрбер проза әсәрен анализлады. Һәм аның үзенчәлеге шундай, ул остаз буларак, гадәттә бит ни кеше тәнкыйть белән кешене үтергә мөмкин, ә ул нәкъ менә тәнкыйтьләү белән безгә юнәлешкән күрсәтәдер. Бүген инде минем глаголица менә жюри әгъзасы буларак шундый тамгасы да бар. Мин шушы конкурсны күтәрәм бүгенге көндә. Киләчәктә татар прозасы бик әйбәт булачак. Бик нык өлгергән булачак, чөнки балалар бик җитди киләләр. Сабантуй газетасының алыштыргысыз редколлегия мөдире булды бит инде бик озак еллар буена. Галимҗан абый балалар дөньясын бик әйбәт белә торган кеше.
Без инде язучыларны мәктәпләрдә очрашуларга йөриләр бит, әйме? Менә шул мәктәпләрдән кайтып керми торган авторлар арасында Галимҗан Гыйльманов та бар. Балалар өчен ул язган Язмышның туган көне дигән повесть бар иде. Ялкында ул 2003-2004 елларда басылып чыкты. Ул вакытта укучылар арасында анкеталаштырулар үткәрелә иде бит инде. Һәм иң яраткан әсәрегез нинди дигән сорауга бик күп балалар менә шушы Язмышның туган көне дигән әсәрен китергәннәр иде аның. Мин балачага күпмер дәрәҗәдә һәм бала булып калдым. Минем бу әсәрләрдәге менә бу табигать персонажларым алар менә шул мифологик, шул шүрәле булсын, сонасы башкасы булсын, ләкин инде уйдырма бер персонаж булсын әйбит. Без ниндидер бер тормыш тажы түгел. Без иң акыллылар түгел. Иң акыллы табигать. Иң акыллы менә шушы дөнья барышы. Галимҗан Гыйльманов көлү качмасын. Көннәр буе көлә Зилә, шундый көләч бер кыз. Ул күп көлүдән йөзе алсу, колак эче кып-кызыл. Көлгән чакта ушы белән авызын каплап тора. Очып чыгып китмәсен дип, көлүен саклап тора. Бүгінгі көндә мин бик матур дөньяда яшим. Тыныч, дугалы һәм ниндидер иҗат омтылышы белән. Иң мөһиме, менә тыл дигән әйбер бар. Гаилә. Язучы бит ул бик эмоциональ кеше. Бик тиз югала ул, бик тиз борчыла. Менә шунда аңа кирәк таяныч. Минем кызларым бик көчле. Алар бик укымышлы, шул вакытта бик акыллы. Димәк, тәрбиядә шулайрак булгандыр дип уйлыйм. Менә шундай матур гына тормыш. Мәңгелектәге юлларны белү ул әйбәт, кирәк. Гомер соңына илтсә дә, киләчәк